Hayırlı gün. Sizni Tatarinform мәгълүмат агентлыгында сәламлибез. Бүген җир шарының төрле төбәкләрендә яшәүче татарлар татарча диктант яза. Һәм әлеге чарада милләтебезнең күркәм традициясына әйләнде һәм анда елдан-ел күбрәк кеше катнаша. Сезгә дә телебезнең язмышына битараф калмыйча, бүгенге чарада катнашуыгызга хөрмәтебезне белдерәбез һәм диктант язуда уңышлар теләп калабыз. Татарча диктантны Татаринформ мәгълүмат агентлыгы трансляцияле, диктантны онлайнда язып була. Бу очракта диктантны язучылар дөреслекне мөстәкыйль тикшерә. Моның өчен Татарча диктант акциясенең рәсми сайтына кереп, үзегез язган текстны үрнәк текст белән чагыштырып карарга һәм анда тәкъдим ителгән бәяләү нормалары нигезендә үзегезгә бәя куярга тиеш буласыз. Сайтның адресы diktant.tatar. Татмедиага килеп, диктант язучыларның текстлары тикшерү өчен КФУның филология һәм мәдәният-ара багланышлар институтына җибәреләчәк. Бүген без Рөстәм Галиуллинның Таҗетдин Ялчыгыл әсәреннән үзек тәкъдим итәбез. Текстны мин Татаринформның татар редакциясе һәм Интертат сайты журналисты Зилә Мөбәрәкшинә укыйм. Акцияны Бөтендөнья татар яшьләре форумы, Бөтендөнья татар конгрессы башкарма комитеты, Татарстан яшьләр эшләре министрлыгы, Татарстан мәгариф һәм фән министрлыгы, Казан федераль университеты, филология һәм халыкара багланышлар институты оештыра. Акцияның максаты татар телендә хатасыз язарга өйрәнү, әдәби татар телен кулланучыларның даирәсен арттыру, орфографик һәм грамматик хаталарны тикшерү. Баштан бланкларны тутырабыз. Бланкларда исем, фамилия, әтигезнең исемен язабыз. Хаталарсыз язырга тырышабыз. Ил, регион, район һәм телефон. Бланклар барыгызга да таратылды дип беләм. Көтеп торабыз. Булды дип беләм. Язып бетердегез дип аңладым. Ихтибар, мин баштан текстны укып чыгам, аннан җөмләләп әйтеп яздырам һәм диктантны язып бетергәч, текстны тагын бер кат укып, дөрестлеген тикшерербез. Башладык. Барыгыз да әзер дип беләм. Мин монда үземне җиргә нык басып йөрүче кеше дип хис итәм. Үземнең төрки телемдә рәхәтләнеп сөйләшәм, тынычлап 5 вакыт намазымны укыйм, мөселманнар белән аралашам. Мандый байлыгым картлык көннәремне тынычлап үткәрергә мөмкинлек бирә. Анда чакта көн туды исә, яңа кайгы хәсрәт, мәшәкать борчу көтә идек. Ә монда башкачарак. Мәхмүдҗан агасы бераз тын торды, карашы еракка төбәлгән иде. Таҗетдин аның күзендә яшь тамчысы күреп алды. Тегесе исә аны сизми иде кебек, карашы болытларга орынган тау сыртыннан да югарырак төбәлгән. Әнә кара бу якка, диде ул, тынлыкны бозып. Анда кендек каным тамган туган җир. Ата-бабаларым, атам, анам кабере.
Анда безнең Казансу буйлары, яшел тугайлыклар, куе урманнар. Шул урман ягыннан җиләс җил куып алып килгән хуш исле һава. Анда тау битләреннән, йырымнардан бәреп чыккан тешне сындырырлык салкын чишмәләр. Күз карашын сафландырырлык иркен болындар, басу кырлар. Ул Таҗетдиннең иңенә кулын куйды. Әй улым, мин аларны фанилыкта бүтән күрмәм инде. Әнә шулай төшләремдә саташам да, кайчакларда, шул тарафка карап, хыялымда туган төбәгемне тудырам. Минем балаларым инде Госманлы мәмләкәтенеке. Алар да, мөгаен, Казансу тугайларын мәңге күрмәс. Сез менә Ялчыгыл хәзрәт белән Исәнсау хаҗ сәфәреннән әйләнеп кайтырсыз. Син мөритләрең күплеге белән дан тоткан имам булырсың. Аллаһ рәхмәтеннән ташламаса, барысына да ирешерсең. Синдә белемгә сәләт тә, тырышлык та, зирәклек тә җитәрлек. Аллаһка рәхмәт укы. Кем белә, бәлки, синең гомереңдә үк ата-бабалардан калган дәүләтебезне кайтару насыйп булыр. Син шушы таулар арасында туган илен сагынып яшәгән Мәхмүтҗан агаңның да барлыгын, аның кабере шушы таулар каймалаган ташлы җирдә икәнлеген исеңә төшер. Минем ата-бабаларымның рухына дога кыл. Мөмкинлегең булса, каберләрен зиярәт ит. Монда калуыңны теләр идем дә, әтиең катгый итеп әйтте. Хаҗ сәфәреннән соң илгә кайтабыз. Безнең әле эшебез күп, диде. Текстны укып чыктым. Хәзер җөмләләп яза башлыйбыз. Мин монда үземне җиргә нык басып йөрүче кеше дип хис итәм. Мин монда үземне җиргә нык басып йөрүче кеше дип хис итәм. Мин монда үземне җиргә нык басып йөрүче кеше дип хис итәм. Үземнең төрки телемдә рәхәтләнеп сөйләшәм, тынычлап 5 вакыт намазымны укыйм, мөселманнар белән аралашам. Үземнең төрки телемдә рәхәтләнеп сөйләшәм. Тынычлап 5 вакыт намазымны укыйм. Мөселманнар белән аралашам. Мөселманнар белән аралашам. Җөмләне яңадан укыйм. Үземнең төрки телемдә рәхәтләнеп сөйләшәм, тынычлап 5 вакыт намазымны укыйм, мөселманнар белән аралашам. Матди байлыгым картлык көннәремне тынычлап үткәрергә мөмкинлек бирә. Матди байлыгым картлык көннәремне тынычлап үткәрергә
Mümkünlük biri. Maddi байлыгым картлык көннәремне тынычлап үткәрергә мөмкинлек бирә. Анда чакта көн туды исә яңа кайгы хәсрәт, мәшәкать борчу көтә идек. Анда чакта көн туды исә яңа кайгы хәсрәт, мәшәкать борчу көтә идек. Мәшәкать борчу экранда язылган авыр сүзләр исемлегендә бар. Мәшәкать борчу көтә идек. Көтә идек. Анда чакта көн туды исә яңа кайгы хәсрәт, мәшәкать борчу көтә идек. Ә монда башкачарак. Ә монда башкачарак. Кызыл юлдан. Мәхмүдҗан агасы бераз тын торды. Карашы еракка төбәлгән иде. Мәхмүдҗан агасы бераз тын торды. Карашы еракка төбәлгән иде. Мәхмүдҗан агасы бераз тын торды. Карашы еракка төбәлгән иде. Мәхмүдҗан агасы бераз тын торды. Карашы еракка төбәлгән иде. Таҗетдин аның күзендә яшь тамчысы күреп алды. Таҗетдин аның күзендә яшь тамчысы күреп алды. Таҗетдин аның күзендә яшь тамчысы күреп алды. Тегесе исә аны сизми иде кебек. Тегесе исә аны сизми иде кебек. Тегесе исә аны сизми иде кебек. Карашы болытларга орынган тау сыртыннан да югарырак төбәлгән. Карашы болытларга орынган тау сыртыннан да югарырак төбәлгән.
Карашы болытларга орынган тау сыртыннан да югарырак төбәлгән. Кызыл юл. Әнә кара бу якка, диде ул, тынлыкны бозып. Әнә кара бу якка, диде ул, тынлыкны бозып. Әнә кара бу якка, диде ул, тынлыкны бозып. Анда кіндек каным тамган туган җир. Анда кіндек каным тамган туган җир. Анда кіндек каным тамган туган җир. Ата-бабаларым, атам-анам кабере. Ата-бабаларым, атам-анам кабере. Кабере сүзе экранда бар. Ата-бабаларым, атам-анам кабере. Ата-бабаларым, атам-анам кабере. Анда кіндек каным тамган туган җир. Анда ансын кадак. Анда безнең Казансу буйлары, яшел тугайлыклар, куе урманнар. Анда безнең Казансу буйлары, яшел тугайлыклар, куе урманнар. Анда безнең Казансу буйлары, яшел тугайлыклар, куе урманнар. Шул урман ягыннан җиләс җил куып алып килгән хуш исле һава. Шул урман ягыннан җиләс җил куып алып килгән. Хуш исле һава. Шул урман ягыннан җиләс җил куып алып килгән хуш исле һава. Анда тау битләреннән, ярымнардан бәреп чыккан тешне сындырырлык салкын чишмәләр. Анда тау битләреннән, ярымнардан бәреп чыккан. Тешне сындырырлык салкын чишмәләр. Анда тау битләреннән,
Йырымнардан бәреп чыккан, тешне сындырырлык салкын чишмәләр. Күз карашын сафландырырлык иркен болыннар, басу кырлар. Күз карашын сафландырырлык иркен болыннар, басу кырлар. Күз карашын сафландырырлык иркен болыннар, басу кырлар. Ул Таҗетдиннең иңенә кулын куйды. Ул Таҗетдиннең иңенә кулын куйды. Ул Таҗетдиннең иңенә кулын куйды. Әй улым, мин аларны фанилыкта бүтән күрмәм инде. Әй улым, мин аларны фанилыкта сүзе бар. Юк, әйтер идем. Әй улым, мин аларны фанилыкта бүтән күрмәм инде. Әй улым, мин аларны фанилыкта бүтән күрмәм инде. Әнә шулай төшләремдә саташам да, кайчакларда шул тарафка карап, хыялымда туган төбәгемне тудырам. Әнә шулай төшләремдә саташам да, кайчакларда шул тарафка карап, хыялымда туган төбәгемне тудырам. Әнә шулай төшләремдә саташам да, кайчакларда шул тарафка карап, хыялымда туган төбәгемне тудырам. Минем балаларым инде Госманлы мәмләкәтенеке. Госманлы мәмләкәтенеке сүзе экранда бар. Минем балаларым инде Госманлы мәмләкәтенеке. Минем балаларым инде Госманлы мәмләкәтенеке. Алар да, мөгаен, Казан су тугайларын мәңге күрмәс. Алар да мөгаен сүзе бар экранда.
Казансу тугайларын, Казансу тугайларын мәңге күрмәс. Алар да, мөгаен, Казансу тугайларын мәңге күрмәс. Сез менә Ялчыгыл хәзрәт белән исән-сау хаҗ сәфәреннән әйләнеп кайтырсыз. Син мөритләрең күплеге белән дан тоткан имам булырсың. Сез менә Ялчыгыл хәзрәт белән Ялчыгыл хәзрәт белән исән-сау хаҗ сәфәреннән әйләнеп кайтырсыз. Син мөридләрең сүзе бар экранда. Син мөритләрең күплеге белән дан тоткан имам булырсың. Сез менә Ялчыгыл хәзрәт белән исән-сау хаҗ сәфәреннән әйләнеп кайтырсыз. Син мөритләрең күплеге белән дан тоткан имам булырсың. Аллаһ рәхмәтеннән ташламаса, барысына да ирешерсең. Синдә белемгә сәләт тә, тырышлык та, зирәклек тә җитәрлек. Аллаһ рәхмәтеннән ташламаса, барысына да ирешерсең. Синдә белемгә сәләт тә, тырышлык та, зирәклек тә җитәрлек. Аллаһ рәхмәтеннән ташламаса, барысына да ирешерсең. Синдә белемгә сәләт тә, тырышлык та, зирәклек тә җитәрлек. Аллаһка рәхмәт укы. Аллаһка рәхмәт укы. Аллаһка рәхмәт укы. Кем белә, бәлки синең гомереңдә үк ата-бабалардан калган дәүләтебезне кайтару насыйп булыр. Кем белә? Бәлки синең гомереңдә үк ата-бабалардан калган
Дәүләтебезне кайтару насыйп булыр. Насыйп булыр сүзе экранда бар. Кем белә? Бәлки, синең гомереңдә үк ата-бабалардан калган дәүләтебезне кайтару насыйп булыр. Син шушы таулар арасында туган илен сагынып яшәгән Мәхмүдҗан агаңның да барлыгын, аның кабере шушы таулар каймалаган ташлы җирдә икәнлеген исеңә төшер. Минем ата-бабаларымның рухына дуга кыл. Мөмкинлегең булса, каберләрен зиярәт ит. Син шушы таулар арасында туган илен сагынып яшәгән Мәхмүдҗан агаңның да барлыгын аның кабере шушы таулар каймалаган ташлы җирдә ташлы җирдә икәнлеген исеңә төшер. Минем ата-бабаларымның рухына дуга кыл. Мөмкинлегең булса, каберләрен зиярәт ит. Хәзер озын җөмлә булды бу, яңадан укып чыгам. Син шушы таулар арасында туган илен сагынып яшәгән Мәхмүдҗан агаңның да барлыгын, аның кабере шушы таулар каймалаган ташлы җирдә икәнлеген исеңә төшер. Минем ата-бабаларымның рухына дуга кыл. Мөмкинлегең булса, каберләрен зиярәт ит. Монда калуыңны теләр идем дә, әтиең катгый итеп әйтте. Хош сәфәреннән соң илгә кайтабыз. Безнең әле эшебез күп, диде. Монда калуыңны теләр идем дә. Әтиең катгый итеп әйтте. Хош сәфәреннән соң
Хош сәфәреннән соң илгә кайтабыз. Безнең әле эшебез күп. Диде. Диктант тексты тамам. Хәзер яңадан шушы җөмләне укып чыгам. Монда калуыңны теләр идем дә, әтиең катгый дип әйтте. Хош сәфәреннән соң илгә кайтабыз. Безнең әле эшебез күп, диде. Хәзер текстны яңадан укып чыгам. Күргәнегезчә, монда өндәүле җөмләләр һәм 3 нокталы җөмләләр дә бар. Игътибар итегез интонациягә дә. Мин монда үземне җиргә нык басып йөрүче кеше дип хис итәм. Үземнең төрки телемдә рәхәтләнеп сөйләшәм, тынычлап 5 вакыт намазымны укыйм, мөселманнар белән аралашам. Матди байлыгым картлык көннәремне тынычлап үткәрергә мөмкинлек бирә. Анда чакта көн туды исә яңа кайгы-хәсрәт, мәшәкать борчу көтә идек. Ә монда башкачарак. Мәхмүдҗан агасы бераз тын торды. Карашы еракка төбәлгән иде. Таҗетдин аның күзендә яшь тамчысы күреп алды. Тегесе исә аны сизми иде кебек. Карашы болытларга ырынган тау сыртыннан да югарырак төбәлгән. Әнә, кара бу якка, диде ул, тынлыкны бозып. Анда кендек каным тамган туган җир. Ата-бабаларым, атам-анам кабере. Анда безнең Казан су буйлары, яшел тугайлыклар, куе урманнар. Шул урман ягыннан җиләс җил куып алып килгән хуш исле һава. Анда тау битләреннән, йырымнардан бәреп чыккан, тешне сындырырлык салкын чишмәләр. Күз карашын сафландырырлык иркен болыннар, басу кырлар. Ул Таҗетдиннең иңенә кулын куйды. Әй улым, мин аларны фанилыкта бүтән күрмәм инде. Әнә шулай төшләремдә саташам да, кайчакларда, шул тарафка карап, хыялымда туган төбәгемне тудырам. Минем балаларым инде Госманлы мәмләкәтенеке. Алар да, мөгаен, Казан су тугайларын мәңге күрмәс. Сез менә ялчыгыл хәзрәт белән исән-сау хош сәфәреннән әйләнеп кайтырсыз. Син мөридләрең күплеге белән дан тоткан имам булырсың. Аллаһ рәхмәтеннән ташламаса, барысына да ирешерсең. Синдә белемгә сәләт тә, тырышлык та, зирәклек тә җитәрлек. Аллаһка рәхмәт укы. Кем белә, бәлки, синең гомереңдә үк ата-бабалардан калган дәүләтебезне кайтару насыйп булыр. Син шушы таулар арасында туган илен сагынып яшәгән Мәхмүдҗан агаңның да барлыгын, аның кабере шушы таулар каймалаган ташлы җирдә икәнлеген исеңә төшер. Минем ата-бабаларымның рухына дуга кыл. Мөмкинлегең булса, каберләрен зиярәт ит. Монда калуыңны теләр идем дә, әтиең катгый итеп әйтте. Хош сәфәреннән соң илгә кайтабыз. Безнең әле эшебез күп, диде. Диктант тәмам. Диктантта катнашуыгыз өчен рәхмәт. Барыгызга да уңышлар теләп, сау булашабыз.